Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада татарлар тапшыруы Олы Мәңгәр авылында кунакта. Олы Мәңгәрнең беренчедән халкы бит матур. Алар бер-берсенә һәр вакытта ярдәм итүчән. Шит төбәктәге татар басмалары ничек яши? Подписка узган еллар белән чагыштырганда начаррак бара дип әйтеп булмый. Чөнки без укучыларыбызны саклап калу юлларын таптык дип әйтергә мөмкин. Һәр туар таңны сөенеп каршы ала ул. Зейнулла хәзрәт белән таныштырырбыз. Саф күңелем белән кешегә ачык йөз белән шулай яшимдер дә дип уйлыйм инде. Усаллыгым юк. Татарлар Ютазы районында. Bütünüsün kurgular işleyiz. Bütünüsü de ilikçe, iskişe. Бүтән дөнья буйлап сибелеп яшәүче татар халкының зур чаралары, башлангычлары хакында татар дөньясы яңалыкларында. Мәскәү татарлары автономиясе яшьләрнең милли үзенчәлеген саклау, заман чакырулары һәм иң яхшы социаль тәҗрибәләр дигән темага онлайн конференция оештыра. Конференциядә спикерлар Россия һәм башка илләрдә яшәүче татар яшьләре мисалында милли үзенчәлекне формалаштыру проблемаларын күтәрәчәк. Казанда Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлы турында татарча китап чыкты. Китап башлангыч, урта һәм югары белем алу йортларында уку әсбабы буларак тәкъдим ителә. Басма белән киң катлам укучылар да файдалана ала. Красноярск өлкәсендә мин татар халкының милли киемендә бәйге игълан ителде. Бәйге ТССР төзелүенең 100 еллыгына багышланган. Конкурста профессиональ фотографлар һәм фотохәвәскәрләр катнаша ала. Башкортстанның Бүздәк районы Килем авылы татар тарихи мәдәни үзәге балаларны бәхетле балачак дип аталган ачык дистанцион иҗади конкурста катнашырга чакыра. Конкурска эшләр 2020 елның 31 маена кадәр кабул ителә. Казан халыкара мөселман киносы фестиваленең милли программасына 16 фильм кабул ителгән. Фестивальнең милли программасында ТНВ каналында күрсәтелгән 2 телевизион фильм да бар. 8 июньнән алып 17-сенә кадәр Казанда 6-нчы халыкара Нәүрүз театр белем бирү фестиваль форумы онлайн форматта узачак. Укытучыларның күп санлы сораулары буенча авыл укытучысы 2020 конкурсының беренче этабын үткәрү вакыты озынайтыла. Катнашу турында гаризалар һәм конкурс эшләре 20 июньгә кадәр кабул ителәчәк. Хәзер Әтнә районы Олы Мәңгәр авылына юл тотарбыз. Күмәк хуҗалыклары гөрләп эшләп тора. Тормыш өчен шартлар да менә дигән. Ут, су, газ кергән, юллар төзек. Иң мөһиме яшьләр туган авылларында төпләнеп кала. Олы Мәңгәрнең бай тарихы, яшәеше хакында Гөлия Садыкова сөйләр. Һәр авылның бай үткәне бар. Әтнә районы Олы Мәңгәр авылы тарихы менә шушы стендларга тупланылган. Тарихи даталар, шушы авылда туган шәхесләр, Олы Мәңгәр авылының байлары, авыл советы рәисләре, мәгариф һәм башкалар турында кыскача гына мәгълүматны менә шулар аша белергә була. 14нче гасырның 2нче яртысы меңнәр кабиләсе Урта Иделгә килә һәм ханга хезмәт итә башлый. 15нче гасыр Мәңгәргә нигез салына. 16нчы гасырның 2нче яртысы Мәскәүгә сатылган морзалар тарафыннан җәберләнгән халык яңа урында Олы Мәңгәргә нигез сала. Олы Мәңгәр авылының беренче түгел тәртип белән төзелгән тарихын Шиһабетдин Мәрҗани эшли. Аннан соң да саланың үткәне белән кызыксынучылар күп була. Шуларның берсе әңгәмәдәшебез авылның аксакалы Наил Гарифҗанов. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Без менә хәзер Олы Мәңгәр авылының иске зиратында. Биредә беренче каберлекләр 14нче гасыр урталарында ук барлыкка килә. Бу урында Олы Мәңгәр дигән авыл булган. Аның шул 14нче гасырда инде шушында зираты булган. Шушында яшәгәннәр, менә аның төп тарихы Иске Мәңгәр белән бәйле булган инде. Иң беренче Иске Мәңгәр булган. Аннан соң Олы Мәңгәр барлыкка килгән. Менә шуннан соң моннан күчүнең төп сәбәбе Иске Мәңгәрдә хан булып, аның
да келіп эшләгән русларның безнең авылның хатын-кызларын җәберләү нәтиҗәсендә авыл 2нче урынга күчкән. Безнең бабайларның бабайлары җирләнгән инде, шушы җирдә яталар. Элекке ташларның күбесе юкка чыккан инде. Хәзер менә монда билгеләнгән тәртип ремонтлап куелган яңадан 20 таш бар. Менә ул ташларга инде телеком кешеләре килеп монда мотор гына итеп эшләп киттеләр, шардаганнар куелды. Бу ташларга гарәп хәрефләре белән язылган инде. Аларны элекке вакытта безнең Мари Республикасыннан Бәрәңге районынан алып кайта торган булганнар. Җир астыннан чыкканда йомшак булганнар. Һәм шунда онга язганнар. Элегрәк Мәңгәрнең Бакир бай дигән Бакиров дигән бай моны кургым канау казыткан булган. Хәзер инде менә әйләнәләрне каршыларны әкренләп әйләндерә башладылар. Мәңгәр халкы укымышлы, гарәп телен яхшы белгән мөселман татарлардан торган. Әйтергә кирәк, алар сәнгатьне, шигъриятне, тарихны, йолаларыбызны яхшы белгәннәр. Гади халык арасында югары катлау вәкилләре, хан нәселләре, дин галимнәре дә булган. 18нче гасырда ук авылда 2 мәчет эшләгәнлеге билгеле. Бөек Ватан сугышы елларында да Олы Мәңгәр авылы күңелен киң тота. Торган җирләреннән кубып, сугыш бармый торган урыннарга күчерелгән кешеләрне үз кочагына ала. Аларның күбесе шушы җирдә мәңгелек йорт табалар. Бу каберлек Бөек Ватан сугышы вакытында Латвиядан эвакуацияланган пионер лагерда яшәгән балаларның һәм аларның тәрбиячеләренең кабере. Олы Мәңгәрдә алар 4 елдан артык тордылар. Бу каберлектә аларның балалары, шуның тәрбиячеләр, ана бомберстан аларның ниләре инде, завхозлары иде, аларны бөтен нәрсә белән обеспечить итеп, шунда яшелчәләр үстерергә өйрәтеп, бөтен стройкаларны алып барды. Ул да беренче елларны аларның тормышы бик авыр булды, чөнки аларга бер җирдә ярдәм булмады. Шушы авыл халкы белән аралашып, шушы тирәдәге колхозлар ярдәме белән яшәделәр. Бу чорны онытып та, хәтердән сызып ташлап та булмый ди Наил әфәнде. Ул 1934 елда туа. Яшьлеге авыр чорга туры килсә дә тормышта югалып калмый. Туган төбәгендә эшли, яши. 18 ел колхозның партоешма сәркатибе, аннан авыл советы рәисе итеп сайланыла. Олы Мәңгәрнең беренчедән халкы бит матур. Алар бер-берсенә һәр вакытта ярдәм итүчән, берсе-берсенә булышучан, һәм шулай инде күмәк матур итеп яшәп, менә культура өлкәсендә булсын, башка өлкәләрдә булсын, бергә-бергә күңелле итеп ял итә беләләр, һәм матур итеп эшлиләр. Бүген Олы Мәңгәр авыл җирлеге 3 саланы берләштерә, 1100 кеше исәпләнә. Гөрләп эшләп торучы күмәк хуҗалыклары бар. Аның ярдәмендә шулай ук халык тырышлыгы белән зур эшләр башкарыла авылда. Хәзер авылда управлениесе хәйлиттер дип әйтәсем килә. Бу мөселкендә ич авылда 125-30 кеше эшли. Икенче мәсьәлә юл мәсьәләсе. Узган ел без 700 метрдан артык үзебез үзара салым акчасына проблема бу мәсьәләне хәйтә тырыштык. Дәүләтебез районыбыз җитәкчелек тарафыннан мәктәпкә таба 440 метр күләмендә асфальт юл салынды. Су мәсьәләсенә килгәндә безнең күп генә проблема хәйтелеп барла. Ич университет әйтәсем килә. Берсе үзебезнең халыктан җыелган акча хисабына, үзара салым акчасы хисабына, икенчесе спонсорлар хисабына, менә без бу кыйда авыл турасында эшләгән бу спонсор тарафында эшләгән кыя, безнең Сюгослав иҗәкчесе рәхмәтәнгә чиста су программасына китермибез, үзебездән торган эшләрне башкардык дип әйтәсем килә. Сәнгать, әдәбият өлкәсендә дә уңышлары зур. Олы Мәңгәр халык театры гына ни тора. Төрле мәдәни чаралар үткәрәләр, авылның танылган шәхесләрен дә зурлыйлар. Менә мин бүген шуларның берсе авылыбыз тарихы турында беренче китапны материаллар туплаучы, аны чыгаручы Марсель абый Әхмәтҗановка ярдәм иткән Вилдан абый Гарифзянов турында әйтеп үтәсем килә. Дөрестән дә ул үзенең авылны яратуы, авыл турында, аның кешеләре турында үзенең шигъри юлларында бик ачык итеп әйтеп бирә. Без Вилдан
Мәхмүт премиясын үзебезнең колхозда күмәк хуҗалыгының ярдәме, җирле үзидарә ярдәме белән берлектә елдан Мәхмүт премиясын булдырдык. Бу иҗатка тартылган балаларга гына түгел, өлкәннәр арасында да ел 9 май бәйрәме көнендә шушы премияны йомгаклап үзенең нәтиҗәләрен чыгарып, бүләкләрен тапшырып килә. Менә бүген Вилдан абыйның үзе иҗаткан авыл урамында юкә чәчәк ата дигән шигырен укып китәсем килә. Авыл урамында юкә чәчәк ата, чәчәкләрнең татлы балы бар. Юкәләргә күмелеп, бакча булып, яшәсеннәр безнең авыллар. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Олымәңгәр авылы, Әтнә районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Чит төбәктәге татар басмалары ничек яши? Подписка узган еллар белән чагыштырганда начаррак бара дип әйтеп булмый. Чөнки без укучыларыбызны саклап калу юлларын таптык дип әйтергә мөмкин. Һәр туар таңны сөенеп каршы ала ул. Зәйнулла хәзрәт белән таныштырырбыз. Saf күңелем белән кешегә ачык йөз белән шулай яшимдер дә дип уйлыйм инде. Усаллыгым юк. Татарлар Ютазы районында. Bütünüsün kul bilen işleyiz. Bütünüsü de ilikçe, iskişe. Дәвам итәбез. Узган гасыр башында Сембер Ульяновск төбәгендә татар телендә көн мәләкәс тавышы таң исемле газеталар дөнья күргән. Ләкин ни кызганыч, төрле сәбәпләр белән аларның кайсы 1-2 елдан, кайберәүләре 5-6 елдан соң ябыла. Бүген аларның дәвамчысы булып өлкәнең Иске Кулатка районында 90 еллык тарихы булган Күмәк көч, өлкә үзәгендә 1989 елдан бирле Өмет газеталары чыгып килә. Соңгы елларда башка басмалар сыман әлеге газеталарның да тиражлары күпкә кимеде. Редакциялар бу көннәрдә илебездә вазгыять үзгәргән бер чорда газетага язылуны ничек алып баралар, аны оештыруда нинди алымнар кулланалар, яңалыклар кертәләр. Бүгенге көндә күп кенә каләм ияләрен борчыган әнә шул һәм башка сорауларга җавапны Рамис Сафин видеоязмасында табарбыз. Алло, Зөлфия, хәерле көннәр. Хәлләрегез ничек? Менә мин сезгә инде Өмет газетасы буенча шалтыратам. Ничек анда подпискалар? Бүгенге көндә ничә Өметкә язылдылар инде? 62 экземплярга язылдылар инде. Бу карантин көннәрендә Өмет газетасының җаваплы сәркатибы Рузия Халимованың һәр эш көне әнә шулай авыллардагы элемтә бүлеге җитәкчеләре, почтальоннар белән сөйләшүдән башлана. Шулай булмый мөмкин дә түгел, чөнки алар авылларда газета журналларны укучыларга илтеп тапшыручылар гына түгел, подписка барган көннәрдә аларга язылуны оештыручылар да. Подписка узган еллар белән чагыштырганда начаррак бара дип әйтеп булмый. Чөнки без укучыларыбызны саклап калу юлларын таптык дип әйтергә мөмкин. Мәсәлән, 20 апрельдан алып 1 майга кадәр декада үткәрелде. Ул арзанрак бәядән бик күп авыллардан хәбәрләр килде. Милләттәшләребез газетага язылып калырга тырышканнар. Шулай ук без почта бүлекләре белән элемтәдә торабыз һәм алар әйтәләр, менә почтага күбесе шалтыратып, почтальоннарны иләренә чакырталар да, почтальон газетага яздырып китә халыкны. Редакция хезмәткәрләре үзләре дә кул кушырып утыра торганнардан түгел, тиражны саклап калу, аны үстерү, яңа укучыларны җәлеп итү буенча һәр төрле кызыксындыру чаралары, мавыктыргыч бәйгеләр уйлап табалар. Өмет журналистлары ел дәвамында ай сайын авыл районнарда уза торган татар теле һәм мәдәнияты көннәрендә катнашалар, чыгыш ясыйлар. Концерт, фестиваль, һәр төрле форумнар башланыр алдыннан газетага язылуны оештыру да үз нәтиҗәләрен бирә. Узган ел азагында Өметтә беренче тапкыр ачык ишекләр көне уздырганнар. Көн дәвамында редакциягә дистәләгән кеше килгән, үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алып, газетага язылып киткәннәр. Соңгы елларда авылларда яшәүче мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре, андагы милләт җанлы татар эшмәкәрләре дә милли матбугатны саклауда зур ярдәм күрсәтәләр. Николаевка районы Зур Черекле авылында безнең педагогик хезмәт ветераны Гөлҗиһан Усамовна Гафарова белән тынгысыз йөрәкле меценатыбыз Умәр Сәйит улы Айбулатов мохтаҗ гаиләләргә, күп балалы гаиләләргә, сугыш ветераннарына, сугыш чоры балаларына, тыл хезмәтчәннәренә яздыруны оештырдылар, хәйриячелек акциясе буенча. Димитровград шәһәрендә бу эштә җирле татар автономиясе аеруча зур активлык күрсәтә. Өлкәнең танылган язучысы Рауилова Шафигуллин сүзләренә караганда, һәр ярты ел саен шәһәрнең дистәләгән ярдәмгә мохтаҗ гаиләсе Өмәтне бүләк рәвешендә ала. Күп активистларга, картларга, сугыш ветераннарына
автономияда булыша. Аларда яздыралар. Her yılda indi. Biz isteleyen yıl indi şulay. Allah'a şükür. Halk yaratıp okuyor, emmetini bit yaratmışlık değil bu gazet. Сер түгел, узган елларда да газета журналларга язылуны оештыру, тиражны саклау җиңел түгел иде. Ә быелгы вазгыятьтә бигрәк тә сәмберләр бу шартларда да югалып калмаган, җаен тапканнар. Безнең газетада үзебезнең үз изоляция чорында рубрикаларда ачып җибәрдек инде. Өйдә утырганда, сидим дома, өйдә утыр рубрикасы ачтык. Үзебезнең милләттәшләребез нәрсә белән шөгыльләнә, шуларны сөйли башладылар, җибәрә башладылар, рәсемгә төшерәләр дә, язалар да җибәрәләр. Аннан соң менә безнең үз изоляция вакыты белән Рамазан ае бергә туры килү сәбәпле милләттәшләребезгә, мохтаҗ кешеләргә, күп балалы гаиләләргә булышу рубрикасында ачып җибәрдек. Менә шунда кыскача мәгълүмат, фотография белән барсында бирә башладык. Замана технологиялары белән дус булган кешеләр интернетка кереп тә язылалар. Почта Россиянең рәсми сайты бар. Һәм анда безнең газетабыз электрон каталогка кертелгән. Бик күп кешеләр шуның буенча да язылалар. Дөресен әйтик, газетага электрон язылу ул башлыча яшьләр өчен кулай. Ә компьютер белән сез дип сөйләшүче өлкәннәр аны булдыра алмый. Хәзерлекләргә ялынабыз инде язылырга. Өмет газетасына. Өметсез торып булмый. Без интернет белән азапландык. Хәлебездән килмәде. Монда ерак түгел безнең ике трамвайны остановка гына. Наштанда почтада берәм кеше кертәләр. Хәзер уңай нәрсә. Бланк тутырга түгел, үзләре компьютерда сразу набирать итәләр. Өметнең хакы калган шул ук. Тиенгә тиен. Моннан 5 ел элек Халыклар дуслыгы медале белән бүләкләнгән Өмет газетасы тираж буенча берничә ел элек инде Ульяновск өлкәсендә чыгучы хәтта рус басмаларында узып китте. Редакция үз чыгымнарының 70%-ын үзе каплый. Өлкә хөкүмәте дә татар, чуваш һәм мордва телләрендә чыгучы газетларга беренче көннән бирле ярдәм итеп тора. Узган елда безгә бүлеп бирелгән иде 1 миллионда 550 мең сум акча. Быелга 2 миллион сумга якын финанс ресурслар каралган өлкә бюджетында нәкъ безнең Өмет газетасы өчен. Бу карантин көннәрендә газетага язылып өлгермәүчеләр өчен редакция киләсе ай башында ташламалы язылу декадасы да уздырачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Рамазан айы саваплы эшләр, якыннарыбыз турында кайгырту, күрше тирәләрдә яшәүчеләргә мәхәббәт һәм теләктәшлек белдерү айы. Ә бит дөнья буйлап бу айда гына түгел, ел әйләнәсендә изге гамәлләр кылып, үрнәк калырда итеп гомер итүчеләр байтак. Томск шәһәрендә яшәүче Зәйнулла хәзрәт тә шундыйлардан. Улы яшьтә булса да, авырлыкларга бирешмичә яши. Һәр туар таңны сөенеп каршы ала ул. Зәйнулла абый Хәбибуллин Березова речка авылында дини гаиләдә туа. Гомерен намуслы хезмәттә уздырган Габхади татар бабайы. Кая кушканнар шунда эшләп татарларның уңган булган тырыш һәм тәртипле икәнен исбатлаган. Бабайыбызның йортында без булдык инде. Әни дә бабамның тагы 2 кызы бар иде, Халимәтти, Махубәтти. Без тора идек бергә. Халимәтти арада 5 вакыт намазны калдырмады. Ул миңа үрнәк. Бүтәннәр дә намаз укыйлар иде. Ул калдырмады. Качыгарым эшләде автомобильдә, йөгереп илә вакытында кайтып килә иде өйгә. Тагырат алып укый иде. Ул ничек мулла булып хезмәт итә башлавын булай искә ала. Килеп керде бер ханым. Мы русские ди. Мамаша была татарка. Перед смертью она оставила деньги, чтобы сходила в мечеть и помолились. Бабайлар урыс, туда шықыр-бұқыр келер. Әмен әлігі де баяғы саф көңілді мен. Бұл бит анасының васиятын бит үти. Нешік мен тұттым да. Үндәшмәдім аларға даже. Оқыдым, шыдырдатып оқи алайдым ел бағатына. Какой запас бұл. Рахмат әйтіп, елап шығып кеттім мен. Кешенең теләген үтәргә кирәк ди Зәйнулла хәзрәт. Бер көнне 2 мәйет булды. Галина исемле хатын улын һәм ирен соңгы юлга затты. Балам белән ирем янында җирләнәсем килә ди. Ничек мин отказать итим? Ул миннән сорагашым. Зәйнулла бинең сокландырган сыйфаты ул бер генә чит сүздә кыстырмыйча саф татарча сөйләшә. Туган тел иң яраткан җир хакында сүз чыкса, тавышы калтырый, күзләре дымлана аның. Хуш инде китә яз, китә наз, кыш инде
тағын бір текәліп қараймсы. Зайдулла хәзрәт үзенә һәр вакытта да турылыклы. Ул татарга кагылышлы бер генә мәсьәләгә дә битараф кала алмый. Улына да, оныгына да, туган телне дә, динне дә бирә алган. Шуңа сөенеп яши. Улымның улы Сабирым алтын. Тотты бултыр бит быел да тота. Мәсәл әйтим сиңа. 31 булды менә. 31 бик әйбәт малай. Мине карыйынды әйтим барсында аталарыннан күрмәгәннән ардан күрәм. Прям үзем әйтә, бабай, син булмасаң миңа бик авыр булыр иде. Аның 2 баласы инде, берсе Ринат, берсе Сабина. Шул Ринат әйтә, Зайнулла бабай ди, ты когда меня по-татарски научишь ди? Субханаллах, йөрәгемә сармай булды. Авылда бергә үскән 5 яшьтәшеннән ул бүген бер үзе калган. Кешегә яманлык эшләмәдем, яманлык күрмәдем беркемнән дә. Үзем, Худайга шөкер. Саф күңелем белән кешегә, ачык йөз белән шулай яшимдер дә дип уйлыйм инде. Усаллыгым юк. Усаллыгым, явызлыгым юк, Худайга шөкер. Менә бу мөгаен бәхетле һәм озын гомернең төп сере. Томскидан Елена Софиуллина, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Татар халкы гомер-гомергә атлы һәм атта дип әйтергә яратабыз. Еллар узган сайын ат асраучылар арта дисәк, дөрес булыр. Матур, горур малкайлар безнең тормышыбызны бизи һәм яшәешебезне җиңеләйтә дә әле. Бүген без сезне Ютазы районындагы ат асрап кымыз җитештерүчеләр белән таныштырырбыз. Гаҗәеп гүзәл табигать кочагына чакырабыз. Сүз Лексәнә Садретдиновага. Ютазы районы Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында урнашкан. Район урман, дала, үсемлек, хайваннар дөньясына бик бай. Дару үләннәре генә дә 500 төрдән арта икән. Урманнары кыргый хайваннар һәм кошлар белән тулган. Кыскасы, монда килеп урнашкан бабаларыбыз дөрес сайлаган бу җирләрне. Без гаҗәеп гүзәл табигать кочагында. Татарстан Республикасының Ютазы районы Кымыз тау итәгендә. Монда элек-электән кымыз әзерләү белән шөгыльләнгәннәр. Хәтта революциядән соң дәвалау үзәге дә булган. Кымыз бия сөтеннән әчетеп әзерләнгән күпереп торган ак төстәге эчемлек. Кымызны иң беренче күчмә халыклар эшләргә өйрәнгәннәр һәм аның эшләү усулын гасырлар буена сер итеп саклаганнар. Шушында яшәгән кешеләр белән горурланабыз, яратабыз. Эшчән, үз-үзләренең сүзләрендә тора торган. Россиядә кымыз белән дәвалау 1890 елда башлана. 1892 елда Зафран тимер юл станциясе тирәли шифаханәләр шелтәре барлыкка килә. Бүген Россиядә Башкортстан Республикасы кымыз белән дәвалау үзәге булып тора. Бездә исә эшкуарлар кымыз җитештерү эшенә алынган. Менә Ютазы районында Сәүбәнов Салават Солтан улы шундыйларның берсе. Без ул җитәкләгән крестьян-фермер хуҗалыгында булып, эш алымнары белән таныштык. Менә ат саудан башлап, аларда яхәтле бүтән сек булган эшләнә. Бүтән сек алып кайткач, сүзет китеп әйбәтләп, лаборатория куеп, бүтән сек кул белән эшләйбез. Шуңа ни керми бүтән сек элекчә, искечә. Ул секендә атларыз, безнең шулайда көнне 6 яшьгә кыз яшала. Әмінә бик файдалы эчемлек кымыз белән дәвалану бүген дә актуаль. Күп вакыт Татарстан Республикасында кымыз җитештерүчеләр юк дигән сүзләр йөри. Алар бар һәм кымызлары да искиткеч. Бәлки алар хакында күбрәк сөйләргә һәм булган мәсьәләләрен чишү юлларын эзләргә кирәктер. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Ютазы районы. Тапшыруыбызны Рушания Әхмәдуллина шигырь юллары белән төгәллибез. Тормыш матур, аны сөйгәннәргә. Матурлыгын тоя белгәннәргә, авырлыгын җиңеп киләчәктә яшим диеп янып кигәннәргә. Сау булыгыз.